11 август көнне Зәйгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Ул үзенең эшлекле визитын Зәй агрофирмасы басулары белән танышудан башлады. Районыбыз игенчеләре быел моңыш үстерделәр. Иген кырларыбыз күкрәп утыра. Барлык мәйданның 75%-ндан уңышны җыеп талдылар инде. Зәй урып җыю күрсәткечләре буенча республикада алдынгылыкта бара. Без инде үзебезгә бурыч иттереп 140 мең тулайым җыю, 100 мең икмәк элеваторларга тапшыруны бурыч итеп куйган идек. Тапшыру буенча бүгенге көнгә теләм инде 75 меңнән артыграк тапшырылган. Бу инде бик яхшы күрсәткечләрнең берсе дип әйтәбез. 100 мең тонна булса, ул безнең 40 мең гектар җирдән гектарыннан 2 мең тонна ярым, 25 центнер дигән сүз. Шуңа күрә тапшырылган чистасы әле безнең бит әле Зайнский сахар үзенең элеваторында калдыра, Онива үзенең семенасында калдыра, бик күп культураларны яңа культуралар чешкән инде. Районыбыз җитәкчеләре Фәрит Мөхәммәтшинга югары уңыш алуның серләрен аңлаттылар. Болар җир эшкәртү технологияләренең төгәл үтәлүе, 4 еллык чәчү әйләнешен саклау, пар җирләрен сидераль культуралар белән тукландыру. Иң беренче уҗым культуралары яздан инде 2 центнердан самолет белән һәм сеялкалар белән подкормка тукландырылган. Шуның сәбәбе инде уҗым культуралары былтыр чәчелгән сидеральный пар астына. Горчица дип әйтәбез. Ул менә төп сәбәбе шул. Уҗым культураларының кайбер бер участокларыннан без 63 центнер уң җыеп алдык. Ә инде моның ише басуларга чәчелгән 42 центнер генә тәшкил итте. Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендәге делегация составында Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Айрат Хайруллин да бар. Район авыл хуҗалыгы торышын ул да югары бәяли. Зай районы ул исторически бик урында агротехника буенча һәм соңгы елларда да бик алга бара иде. Агросилы групп бик көчле эшли. Чигендер белән сез бик әйбәт эшлисез. Беренче урында дип әйтерим мен республикада чигендер буенча. Һәм быел игеннәрегез дә бик матур. Аллага шөкер, урожай бар, ипи булачак. Ләкин бәяләр дә справедливый булсын. Вакытында акчага сатып, зарплатларыгызны вакытында биек итереп түләгез инде кешеләргә. Район башлыгы Разиф Кәримов Дәүләт Советы рәисенә гектарыннан 61 центнер уңыш биргән көзге бодай басуы күренешен чагылдыручы картина бүләк итте. Моңарчы күрелмәгән югары уңышка Зәй агрофирмасының шөпкә бүлекчәсе хезмәткәрләре иреште. Күренеп тора уермасы бар. А как мы так посадим? По полосам? Без сеялкага ящиклап аерым-аерым салына. И соңыннан без аларның результативлыгын тикшерәбез. Специалистлар һәрбер компаниясы килә. Анализ ясалар. Только бөтен кеше объективный анализга. Чтобы соңыннан кем нинди нәрсә сатып алабыз дигән сорауга җавап биргәндә. Чиратта Зәй агрофирмасының кукуруз сынау участогы. 500 гектар мәйданда әлеге культураның 43 сорты сынала. Инде барысы да кеше биеклегеннән узган. Алга таба аларның үзләрен иң уңышлы күрсәткән берничә сорты гына чәчү әйләнешенә алыначак. Быел район буенча бу культура 6000 гектарны били, 12 төрле сорты игелә. 3000 гектарын терлек азыгына яшел масса буларак кулланалар, калганын орлыклары өчен үстерәләр. Фәрит Мөхәммәтшинга Зәй агрофирмасының шикәр чигендер басуларында үстерелүче гибрид сортларында күрсәттеләр. Артык чыгымнар тотмыйча уңыш күләмен гектарына 30-100 центнерга кадәр арттырырга мөмкинлек бирүче, шул ук вакытта шикәрлелеге дә югары булган бу сортларның да алга таба иң отышлылары игеләчәк.